Әтияни Уфада концертыңны қарадылар. Шақырғаны үшін бик зор рахмет. Зор итеп Уфа концертына шақырғаны үшін зор рахмет. Аларның исемдәрен әйтеп, минем язмаларымны қойғаны үшін бик зор рахмет. Әгәр дә мөмкин булса, мин Казандағы концертыңа килеп җырлый алырым диде. Мин әйтәм, Казан өчен, минем өчен бу иң зур бүләк булды. Артык сүз миңа калса, монда кирәкми. Мин инде әйтәм, бер җыр аның да яртысы гына җитмәс. Артур дустым, берәр җыр безнең Казан тамашасына башкарып китәлде. Беләсеңме, мин бик сөям сине. Аңлыйсыңмы минем хисләремне? Чираттагы шигырем синең өчен. Белмим кирәк
so'rasang ne ishlarman